نحمده سبحانه وتعالى على نعم تتولى كالأمطار ونشكره شكرا عباده الأخيار ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الحي القيوم العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Жамаат, бүгін иншаллах Аллах Тәала тілесе біз сіздің білән бір аят оқимыз. Бұл аят ілік вақытта көп кішілерінің тұрмышларын яқшыға өзгертіп қойған, келешекте көп кішілерінің тұрмышларын яқшыға өзгертіп қояшақ. Бізге де сіздің білән шушы аятның мәғнәләрін аңнап, хайырлы яққа өзгерге Аллах Субхану ва Тааля насип әйлесін. Бұл аятны жамаат бүгін қайтқаш, сіз Құран-ы Кәримләріңізді ашып, табып, қат-қат оқып алыңыз, yazып алыңыз, көшіріп қойыңыз. Бірер рәссамге шуны заказ беріп, өзіңізге бір мотор, бір картин ясап, стенаға іліп қойыңыз. Чөнки шыннан да бұл аят нык әһәмиятле. Аятны оқыр алдыннан жамаат мен барыбызға да бір сұрау берем. Жәннәтнең бәясе күпме? Біз аны гел сұрайбыз сізден, өзімізден, әйме? Жәннәтнең бәясе күпме? Мәңгілік рәхәтлектә, мәңгілік жәннәттә булуның бәясе күп микән? Пейгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ислам дины белән килгәндә, Курайшларны исламга үндәгән вакытта, Курайшларның кайберләре байлары, бүгенге көн белән әйткәндә олигархлары, ягъни аларның шул кадәр күп байлыклары булган, бер дияне җиңел генә каядыр вак тияк мәсьәләләргә тотканнар. Дия ул бүгенге көн белән машина бәясе. Ягъни шул кадәр байлар ки, килде дә bir Toyota'ны, Land Cruiser'ны, bir нәрсә түгел. Вак акча, ягъни шундый бай кешеләр булган. Менә алар Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям җәннәт турында аңлаткан вакытта әйтәләр иде, без анда киткәч сатып алырбыз үзебезгә бөтен нәрсәне. Безнең байлыкларыбыз бар, теге дөньяга киткәч, анда үзебезгә сатып алырбыз җәннәтне дә, бакчаны да, бөтен нәрсәне шунда алабыз дип шулай уйлаганнар. Без сезнең белән мусульманнар җәмәгать, без сезнең белән уйлыйбыз. Әлбәттә уйлыйбыз. Анда бер нәрсәне сатып алып булмый акчага, шулай бит. Бары тик үзебезнең изге эшләр белән генә нәрсәдер эшләп була ахирәттә. Без сезнең белән уйлыйбыз. Менә мин намазларымны кылам да, шул җитәр. Җәйсә кайбер кешеләр бар, сіз дә күргәнегез бардыр. Мин бер нинди дә әшәкелек кылмыйм, димәк мин җәннәттә булам. Күргәнегез бар, әйме? Мин Аллаһка ышанам, бер нинди дә әшәкелек кылмыйм, все, бетте минем эшем. Без уйлыйбыз, намаз укысам, хаҗга барсам, ураза тотсам, Аллаһ Тәала мине җәннәтле кылыр дип уйлыйбыз. Шулай бит? Ләкин Аллаһ Субхану ва Тәала ничек моны безгә бәян итә, ничек аңлата? Али Имран сүрәсенең 3-нче сүрәнең 92-нче аятта Аллаһ Субхану ва Тәала әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Лан таналлул бирра хатта тунфиқу мимма тухиббун. Ва ма тунфиқу мин шайъин фа инналлаха бихи алим." Садақаллахул азим. Сез яхшылыкка, изгелеккә ирешә алмассыз, әгәр дә үзегез яраткан әйберләрдән садака бирмәсәгез, һәм сез нәрсәне садака бирсәгез дә, Аллаһ Тәала алар турында беләдер. Шушындай аят. Кыска, ләкин җәмәгать нык тирән. Шуның өчен әйттем алдан. Кайткач шушы аятны табыгыз, Али Имран сүрәсенең 92-нче аят. Табыгыз, ачыгыз, карагыз, уйлагыз. Һәр бер сүз турында уйлагыз. Бигрәк тә менә шушы аятның иң мөһим сүз "Лан таналлул бирра",
Бир дигән сүзне без әле генә изгелек дип тәрҗемә иттек, җиңелчә. Чөнки аның тел ягыннан аңлаганда шулай ул. Изгелек, яхшылык. Ләкин шушы әл-бир дигән сүзне кайбер сахабалар әйттеләр, бу җәннәт. Yani alay biz eğer de tefsir etsek, alay okusak, ey Farid, sen cennetke kire almıysın, eğer de özün yaratkan eybirlerden sadaka birmesen, özün yaratkan eybirlerini Allah yoluna sarf etmesen, cennetke kirmiysin. Aytken şulay. Kayber galimlerimiz ayttılar, hadisini aldılar. Hadiste Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, aleykum bis-sidq. Sizge tuğrılıkны tutarga kirek. Aleykum bis-sidq. Fa innehu yahdi ilal bir. Şundaqta ul birge apara. Birne şu ayettagi sözge. Ve inna birru yahdi ilal cennet. Bir ul cennetke apara. Yani eğer de alay etsen, eğer de şu hadisini alabız iken, izgilikке appara, yani sizning to'g'riliq, siz to'g'ri buluğu, ishonchli buluğu, ey musulmonlar, sizni izgilikке appara, izgilik jannatga appara. Demek eğer de bulay biz ikinci türlü tefsirini alsak, anlaşıla ki Allah subhanahu wa ta'ala ayta, eğer de siz özünüz yaratkan eybirlerini sadaka etmeseniz, infak etmeseniz, min sizni izgilikке eriştirmeyim. Siz izgilik cennetke appara turgan işlerini işli almıysız. Bu anlaşılayımı? Yani biz sizin bilen elhamdülillahi rabbil alemin, bütünü biz musulmanlar, bütünü biz namazlı, bizni internetten qaraytıran kardeşler namazlı elhamdülillah. Lakin biz buna özümüz keldikmi? Eğer de siz min özümüzge sorav bersek, ey Farid, sen bu dereceye nişik eriştin? Bütünügüz. Aytırsız cevap verirsiz. Allah'ın rahmeti bilen. Özüm de anlamadım nişik kelip çıktı. Mine nişiktir kelip çıktı endi. Bir kişi bilen şuraştım, bir narsa buldu, bir vakıga buldu, bulay buldu, bir dua okudum. Hem Allah Teala meni şu halatga ketirdi. Min hazırda özümni ilke dostlarım bilen qoyadır kart soğup oturgan mümkün idim. Lakin Allah Teala meni mında ketirdi. Şulay bit? Şulay. Bütünü biz Allah'ın rahmeti bilen Allah Teala bizni şu birge ap keldi, ketirdi. Hem ondan sonra şu biz buna bu izgilik kıluu bilen ondan sonra Allah Teala bizge cennetni bula getirgen mümkün. Yani cennetke iltatirgan bu izgilik, ana erişu sebep şu ayattan anlayımız Allah Teala aytken, Estaizu billah, lan tanallu birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Siz özünüz yaratkan eybirlerini infak etmeseniz, sadaka etmeseniz, birge erişe almıysız. Al-Qurtubi tefsirin eğer de qarasağız, İmam Qurtubi'nin tefsirini qarasağız, onda en birinci tarih getirile Abu Talha isimli sahabanın. Abu Talha bik meşhur sahaba, o Talha bilen bu tamasqa, Abu Talha o özü Ansari, Medini. Şu ayat ingeç Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yanına keledi, ayta, ya Resulallah, benim bir kıyı var, men onu nık yaratam. Başka hadiste, şu hadisinin versiyasında, benim bakşam var, şu bakşa içinde kıyı var, men onu nık yaratam. Yani biz de şulay bitayım, özümüzün bakşanı nık yaratabız. Bakşanı, iğni, kvartirni, tan nesene, değil mi? Benim bakşam var, men onu nık yaratam. Sen şahit bul, men onu Allah yolunda sadaka birdim. Benim kottedж var, benim kvartiram var, men onu nık yaratam ya Resulallah. Sadaka bulsun. Kışlı değil mi? Kışlı etken. Subhanallah. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ayta, maşallah, maladets dedi. Büyük dürüst işledin. Lakin
Мин аны үзем таратмыйм, син аны шушы бакчаңны үзеңнең туганнарың арасында таратып куй, изгелегеңне таратып куй аларга. Һәм Абу Тальха шушы бакчаны бүлгәләп үзенең туганнарына бүләк итә. Үзе яраткан әйберне. Икенче тарих. Зейд бин Хариса, беләсез, шушы аят ингәч килә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына килә әйтә: "Я Расулаллах, мин үземнең шушы атымны нык яратам" ди. Мин аны Аллаһ юлында садака бирәм. Ат инде машинаймы? Мин үземнең шушы Тойотаны өр-яңа иттереп сатып алган Тойотамны нык яратам, нык шәп, нык җумшак, нык тиз бара, нык ышанычлы машина. Мин аны садака бирәм ди. Аллаһ субхана, Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, аның малайын чакырды да, Усама бин Зейдны чакыра да, әйтә: "Бу ат синеке" ди. Кабул итте. Ягъни шушы садаканы ул яраткан атын кабул итеп, аның малайына бирә. Малайы аннан соң бик зур сахаба була. Бу да вакытта инде сахаба, бик зур сахаба, зур дәрәҗәләргә ирешкән сахаба була. Шушы ат белән инде. Синеке була. Гумар радиллаһу анһу килә. Гумар радиллаһу анһу килә, әйтә: "Я Расулаллаһ, минем дә атым бар" ди. Менә иң яраткан әйбер менә бу ат, иң яраткан малым менә шушы ат. Шулай ук теге машиналарны яратканнар безнең шикелле, әйме? Без дә яратабыз бит, әйме? Кем үзенең Калинаны, кем үзенең Тойотаны, бөтенебез машинаны яратабыз. Киләләр машиналар белән, үзенең атлары белән киләләр. Гумар радиллаһу анһу әйтә: "Яратам шушы атны, садака булсын" ди. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Үзеңдә калсын" ди. Ләкин син бу атны Аллаһ юлында гына кулланырсың. Кабул итте. Садака булсын. Ләкин син бу ат белән бары тик Аллаһ юлында гына йөрерсең" ди. Шушындый сахабалар булган, аларга ияргәннәре арасында Умар ибн Абдул-Азиз, бөтенегез беләсез, аны 5-нче халифа дип атала. 5-нче халиф, изге халифлардан 5-нче, ягъни нидән алардан соңрак туган. Ул да садака биргән вакытта шикәр белән садака бирә икән. Шикәрле әйберләр белән. Моннан сорыйлар: "Син ди нигә шулай үзенең теге шикәр белән, нигә акча белән бирмисең, нигә он белән бирмисең, нигә шикәр белән садака бирәсең?" "Мин ди шикәрне нык яратам" ди. "Шуның өчен шикәр белән бирәм." Аят бар бит ди. "Сез ди изгелеккә ирешә алмассыз, әгәр дә үзегез яраткан әйберләрне садака итмәсәгез." Үзегез яраткан әйберләрне садака итмә. Кайбер чакта без күрәбез, әйме, әбиләр, кайбер әби килә дә, үзенең яраткан печеньеларын алып килә инде, әйме. Ну, үзе ярата инде. Алып килә. Яраткан әйберен алып килә. Дөрес эшли. Әлхәмдүлилләh. Инде без сезнең белән кайбер чакта теге шкафтан, әйме, шкафта эленгән инде ничә ел эленеп тора инде. Кашандыр кигән курткабызны каядыр мискиннәргә, факирләргә алып киткән вакытта, нинди зур эшне эшләдем дип уйлыйбыз. Әйме? Зур эш эшләдем. Бу инде җәмәгать бары тик исраф булмасын өчен генә. Ансы да кирәк, әлбәттә, әйме? Безнең шкафта асылынып, исраф булып, шушы киемнәребез тормасын, без аны таратып бетерик, исраф булмасын. Ләкин, әгәр дә без изгелеккә ирешергә телибез икән, үзебез яраткан финикларны, бигрәк тә ул финиклар соңгы булган вакытта, әйме? Башка юк. Һәм без аны яратабыз, менә шулай таратырга кирәк. Һәм җәмәгать бөтенебезгә сорау, менә монда утыра торган бөтен кардәшләребезгә сорау: "Без нәрсә яратабыз үзебез? Иң яраткан әйбер минем нәрсә? Атыммы? Бакчаммы? Акчаммы? Нәрсә минем иң яраткан әйбер?" Минем иң яраткан әйбер нәрсә? Бармы? Без аны садака бирә алабызмы? Шулай ирешер өчен Аллаһның рәхмәтенә, изгелеккә Аллаһ Тәгалә безне изге юллар белән апаруына без ирешә алабызмы аның белән? Төп сорау, әйме? Һәм мин сезгә бер сер ачам. Бер сер. Безнең иң яраткан әйбер беләсезме нәрсә? Без үзебез. Безнең вакытыбыз, шулаймы?
Без ул вакытны кайбер чакта туганнарыбызга, әти-әниләребезгә дә бирмибез, шулаймы? Эшем бар. Эшкә барырга кирәк. Шулаймы? Бармы андый бәла? Кайбер чакта без хәтта үзебезнең туган якыннарыбызга ул вакытны бирмибез. Менә шушы әйберне ди Алла Субхана ва Тааля, әгәр дә без иң нидән карасак, иң көчле яктан карасак, менә шушы әйберне, үзең иң яраткан әйберне садака бирсәң, Аллаһ Тааля сине җәннәт юллары белән алып барачак үзе. Шул кирәк. Үзебезнең иң кыйммәтле вакытыбызны сарыф итәргә кирәк Аллаһ юлында. Ә инде ничек сарыф итәбез? Ул икенче мәсьәлә. Хәтта шушы әти-әниебез янына барып кайтуда, үзебезнең әти-әниебез янына барып кайту, үзебезнең кадерле, яраткан вакытыбызны анда кую, ул да изгелек, ул да Аллаһның юлында куллану. Шуның өчен җәмәгать, без үзебезнең менә шушы вакытыбызны, үзебезнең халәтебезне садака итсәк, изгелеккә куллансак, Аллаһ Тааляның шушы вәгъдәсенә ирешәбез. Һәм шушы аятның иң ахыры, карарсыз, иң ахырында нәрсә әйткән? «Ва ма тунфику мин шәйин». Сез нәрсә булса да садака итсәгез, инналлаһа бихи алим. Чынлыкта Аллаһ Тааля аның турында беләдер. Мин соңгы ниемне монда садака бирдем, рәхмәт тә итмәделәр. Аллаһ Тааля белә. Син шушы соңгы яраткан әйбереңне биргән вакытта синең ишеңдә булган хисләреңне кем белә? Ничек бирдең син аны? Аллаһ белә. Аятта борчылма, кардәшем. Син моны биргән вакытта Аллаһ Тааля һичшиксез моны теркәп куйды. Һичшиксез син аны ахирәттә кыямәт көнендә күрәчәксең, дип шушы аят шуның белән бетә. Матур, аят, субханаллах, иң бик матур аят. Али Имран сурасының 92-нче аят. Җәмәгать, бер сорау белән бетерәбез. Әгәр дә кеше нәрсәнедер, үйін, машинасын, ішін, ақшасын, вақытын, әгәр дә кеше кемдер нәрсәнедер Аллаһның ризалыгыннан күбрәк, үстенрәк күрә икән, шуннан аерылырга теләми икән, шушы бакчадан, машинасыннан аерылырга теләми икән, аның җәннәткә керү бик зур сорау. Хаза валлаһи тауфик, альхамдулиллаһ бисаваб. ربنا زدنا علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا يا عباد الله ادعوا الى الله وانه سميع الدعاء.